Безнең кунакка Свердловск өлкәсе Березовский шәһәреннән милләттәшләребез делегациясе килде. Березовский шәһәре милләттәшләре, хуш килдегез Казанга. Менә бүген инде көн дәвамында миңа хәбәр бирделәр. Безнең Свердловск өлкәсеннән Березовский шәһәре милләттәшләре Казан белән танышты. Карады, күрде. Сезнең делегацияның җитәкчесе кем? Сез Фрида ханым. Нидә иң беренче Ренат Ревач Стадриевта чыкты безгә элемтәгә. Менә Березовский шәһәреннән халык килә, кабул итегез, йөртегез. Без һәр вакытта да үзебезнең кайсы гына төбәкләрдән Россиянең һәм чит илләрдән делегацияләребез килмәсен, аларны һәр вакыт кабул итәбез. Менә бу шушы Казанның нәкъ уртасында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бинасы 3 катлы һәм моңа хәтле дә бүгенге көндә дә шушы бинаның ишекләре сезнең һәрберегезгә дә ачык. Чөнки әгәр дә без татарның мәркәзе Казан дибез икән, димәк безнең төбәкләрдәге һәм чит илләрдә һәрбер татарыбыз да Казанга карый. Сез дә шулай ук дип уйлыйм, шулаймы? Казанда беренче тапкырмы сез? Берничә мәртәбә, ләкин беренче тапкыр шушы яңа Казанны да күрәсездер. Чөнки һәр ел сайын үзгәрә. Менә быелгы сез безнең әле су төрләре буенча бөтен дөнья спорт төрләре буенча менә безнең ярышлар бара. Шул мизгелләрдә дә күреп каласыз. Иртәгә сезнең план буенча Болгар, шулаймы? Менә әгәр дә без бөтен дөнья татар конгрессы турында сүз алып барсак, бүгенге көндә бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татарларны берләштерүче безнең 400-гә якын татар оешмасы бар. Шушы татар оешмасы һәрбер төбәктә дә, һәрбер чит илдә дә үзенең саллыгын, эшчәнлеген алып бара. Һәм бүгенге көндә дә, әгәр дә безнең 1992 елның июнь айында Беренче президентimiz Минтимер Шәриф Шәймиев указы нигезендә татарларның беренче съезды булып узды. Хәзер менә 5 елга бер мәртәбә татарның съезды узды. Менә монда безнең янда гына Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры. Менә шушы бинада 200-гә якын кешене безнең милләттәшләребезне җыеп, чыннан да актуаль булган мәсьәләләрне һәм стратегик юнәлештәге чараларны күреп съездларыбыз уза. Бик күп проектларыбыз бар. Татар дөньясын берләштерүче, татарларны берләштерүче. Ул да булса, әгәр дә без менә мин карап торам безнең монда олы яшьтәге әби-бабайлар, безнең һәр ел сайын бөтен Россия милли тормыш һәм дин әһелләре форумы уза Казанда. Аңлыйсыздыр инде, хәзер дин юнәлешендә шулай бик актуаль мәсьәләләр бар. Һәм шушы төрле мөселман шушы мөселман лидерларның берләштерү майданчыгы булып та ул менә Казан тора. Без һәр елны шушы форум кысаларында һәм аның 3нче көне гадәттә була безнең Болгарда, изге Болгар җыенында узучы менә шушы чаралар. Безнең бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы уза. Ак калфак оешмасы турында да ишеткәнегез бардыр. Һәр ел сайын менә инде быел без 2нче мәртәбә уздырдык аны бөтен дөньядан җыеп. Әлбәттә без әгәр дә милләтебезнең киләчәге яшьләр дибез икән, безгә һәр яшьләр дә килә. Безнең 2 елга бер мәртәбә бөтен дөнья татар яшьләре форумы уза Казанда. Шуңа күрә үзегезнең менә шушы оешмаларыгызга мөрәҗәгать итеп, оешма җитәкчеләренә, яшьләр бүлекләрен җитәкләүче кешеләргә мөрәҗәгать итеп, заявкаларыгызны тапшырыгыз Казанга килү буенча. Без һәр вакыт мәгариф өлкәсендә дә үз сүзебезне әйтә алабыз. Бүгенге көндә безнең Березовский шәһәрендә татар мәктәбе бармы? Якшәмбе мәктәбе бар, бит. Якшәмбе мәктәбендә халык йөриме? Монда балалар күбрәге. Балалар йөри. 8 бала башлыйбыз да, ел ахырына 4-5-кә торып балалар инде алар. Бүгенге көндә. Шуңа күрә менә якшәмбе мәктәпләре булганда да ниндидер методика әсбаплармы, дәреслекләрме, ниндидер ярдәм кирәк булган очракта һәр вакыт ярдәм итегез. Аннарсын безнең бик зур проект бар, ул татар эшмәкәрләрен берләштерү җыю. Бөтен дөнья татар, әгәр дә без киләчәк әйтәбез икән, ул Татарстанда да шулай регионнарда да шулай шәһәрләр бар, һәм шәһәр янындагы һәм читтәрәк татар авыллары бар.
Менә бөтен безнең бик зур потенциал шушы татар авылларында. Бүгенге көндә әгәр дә авылны күтәрәсебез килә икән, мәчете, мәктәбе булдыру ул эшмәкәрләр кулында да булырга тиеш. Без барыбыз да беләбез, безнең 19-нчы гасыр, 20-нчы гасыр башларында татар медсантлары, татар эшмәкәрләре шушы мәсьәләләрне күнүзәк мәсьәләгә алып, шуны күтәреп, шул максаттан да без менә шушы эшмәкәрләрне җыеп, ел сайын татар эшмәкәрләре форумын уздырабыз. Шулай ук безнең деловой партнер Татарстаны, ул инде безнең бөтен чит илләрдән дә, анасын Россия регионнарындан да һәр елны шул чараларга бәйле уздырабыз. Һәм инде нәтиҗәләр ясап, һәрбер актуаль мәсьәләләрне күтәргән, татар оешмалары җитәкчеләрен җыйган декабрь аенда безнең ел сайын киңәйтелгән утырыш уза. Шуңа күрә нинди дә булса фикерләрегез, тәкъдимнәрегез бар икән. Безнең шушы татар оешмасы бар, вәкиллекләр бар. Менә шушы Свердловск өлкәсендә икән пункт. Аларга мөрәҗәгать итеп, актуаль мәсьәләләрне күтәреп, менә шулай бердәм бергә булып һәр вакытта яшәргә ясын. Менә монда безнең әбиләребез, апайларыбыз шулай ук бик күп, хатын-кызларыбыз. Мин инде алдан әйтеп узган идем, бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы, ассоциациясе эшләп килә. Конгресс, канатасында конгресс, татар конгрессы оештырган. Менә аның вәкиле булган, оештыручыларның берсе булган сезнең алда Җиһангирова Шәмсия Гатуф кызы. Ул беләсез инде безнең шагыйрә дә һәм безнең татар конгрессында, башкарма комитетта шушы Татарстандагы конгрессның милли бүлекчеләрен җитәкләүче бүлек мөдире дә. Шуңа күрә әйдәгез әле сүзне, сезнең чөнки вакытыгыз кыска булу сәбәпле мин инде озак сөйләмим, чөнки Болгарга барасыгыз, башлаймы? Шулаймы? Бүген Казанда нәрсәләрне күрдегез әле, Шәмсия апа әзерләнгәнче, Шәмсия Гатуф? Шулаймы? Казан Кремленә бардыгыз, күрдегез. Казанның 1000 еллык музеенда да булгансыздыр. Менә Ринат Зинур Закиров, ул бөтен татар конгрессы башкарма комитеты рәисе генә түгел, әле безнең Казан милли мәдәният үзәге директоры да булып тора. Шуңа күрә без Казан бию ансамблен барыгыз да беләсездер инде. Аның кызы Чулпан Закирова җитәкли. Әйе, шуңа күрә Белмәгәннәр юк. әйе, чынлыкта да саллы гына Сакыр булу шул кадәр шатмын менә. Туган авылыбызны күрдек. Туган авыл комплексын карадыгыз, шулаймы? Ничек рух күтәреләмесен инде? Кайтып, сез бит инде безнең яшьләргә шушы телне дә, гореф-гадәтләрне, традицияләрне дә яшьләргә тапшыручы буын бит инде сез. Шуңа күрә оныкларыгызга да, балаларыгызга да менә бу хис тойгыларыгызны, фикер уйларыгызны җиткереп, сез генә түгел, сездән соңгылар да, безнең яшьләр дә тупланып килә бит һәр вакыт Казанны карап. Менә шушы чыннан да, әгәр дә Татарстанның башкаласы гына түгел бит, ул татарның башкаласы мәркәзе Казан. Нидә Мәккә безнең мусульманнарның мәркәзе булган сыман, татарларның башкаласы инде ул Казан булып тора. Шуңа күрә менә шуны тапшыру юнәлешендә дә сез зур эшчәнлек алып барырга тиешсез. Чөнки һәр вакыт әйтәбез, сылтамаясы без мәктәптә укытмыйлар дип калган индидер сәбәпләр табабыз. Ләкин менә безнең үзебезнең ассоциациядә дә бар аерым татар гаиләсе оешмасы бар. Менә шушы татар гаиләсендә буыннан буынга тапшырыла торган безнең менә традицияләрне, гореф-гадәтләрне, телне ул менә сездән дә бик күп нәрсә тора. Шуңа күрә сез шушы үзегезнең бурычыгызны онытмагыз. Бу дөньяда менә шушы бурычыгызны үтәргә тиешсез. Һәм әле бу Казан безнең Болгар белән күрерсез. Ул чынлыкта да үзгәрде. Элекеге Болгар белән хәзерге Болгар. Шулаймы? Алайса сезгә иң тәмлеселәгә инде. Әйе, чөнки мәчет комплексын калган корылмаларны карасаң да, тарихи яктан да бик бай җирлек. Менә сез бүген анда кунасызмы әллә барып? Менә шулай. Секретарь җәмгыять намазы ак мәчеттә уку. Әйе, мөмкинчелеге бит әле ул самый. Мин аны Березовский шәһәре татарларының бик шундый
укымышлы һәм бик җитез икәнлеген белә идем. Әле безнең регионнан килеп Болгарда куну теләге булган һәм шушы программасына керткән регионнар бик сирәк. Шуңа күрә идеяларыгыз бик күркәм, бик матур. Фидда әфәнде, ул ханым турында ишеткәнем бар, без сезнең белән очрашкан да бар Свердловскига баргач, шуңа күрә булдырасыз. Бик зур эш, рухланып кайтырсыз. Изге булган. Изге булган. Но монда рәхмәтләр генә түгел, менә һәрберсенең дугалары күпме менә сез күпме барып җитәчәк. Шуңа күрә Татар конгрессына мөрәҗәгать итегез. Һәр даим мин башта шаккаткан идем, ниде Татар конгрессына кирип чыксыннар әле, карасыннар, күрсеннәр, очрашырга телиләрме дигәчтен, миңа башта шундый сүз килгән иде. Ниде вакыт калган очракта. Юк, мин әйтәм, вакыт калган очракта түгел. Менә бу әгәр дә без татарлар дип әйтәбез икән, конгресс шуннан башларга кирәк, конгрессны үтмичә, карамыйча, бинаны күрмичә, һәм әлбәттә безнең үзебезнең сезгә булган истәлекле менә бүләкләребез, пакетларыбыз хәзер һәрберсе сезгә әзерләнгән. Ул юкка гына түгел, үзебезнең логотип белән. Шуңа күрә кибетләргә йөргәндә башка әбиләр, абыстайлар янында ялтыратып үтегез. Татар конгрессы логотипы үзе генә не тора. Һәм татар китабы. Aslında bizim Berezovsk'da bütün Tatarların kengayenden. Менә Ренат Зинуш тәс килеп китте. Аны тиз арада хәзер зур кына киңәшмәгә чакырып алдылар. Үзенең бик зур сәламнәрен тапшырды. Һәм миңа искәртеп үтте. Березовский шәһәрендә узган Сабантуйда мин булдым диде. 2 ел элекме? 13-нче елда өлкә Сабантуенда ди, шундый шаккаттырдылар ди, шундый куандырдылар ди, сокландырдылар ди, матур итеп кабул итте. Аның да сәламнәрен җиткерәм сезгә. Якташы бар да Фәрит Нәбиуллин. Ничек? Аның якта, сезнең якташыгыз Фәрит Нәбиуллинга да сәлам әйтегез. Ярар. Яхшы. Хәзер инде сүз Шәмсия Гатуфнага, Җиһангирова. Һәммәгезгә дә хәерле кич. Сезнең алда Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров чыгыш ясады. Мин менә конгресс турында чыннан да монда кирмичә китү мөмкин түгел. Мин 23 ел радиода эшләдем. Башта Татарстан радиосында, аннан соң Яңа Гасыр телерадио компаниясының инде хәзер Болгар радиосы дип атала торган радиосында һәм кайда гына эшләсәң дә, менә шушы безнең Казанның үзәгендә тора торган Бөтен дөнья Татар конгрессы ул шуннан да безнең кичкенә кыйбла дип әйтергә була. Без күп сөйлибез милләт турында. Җыелышларда да күп сөйлибез, хәзер бигрәк тә шаулыйбыз да таралабыз. Карасаң, сезнең төбәкләрдә генә түгел, Татарстан төбәкләрендә дә монда инде әйтеп киттеләр. Мин Татарстанда безнең 44 район бар. Шул 44 районның һәрберсендә безнең җирле бүлекчәләр бар. Казан белән караганда 45 була инде безнең Татарстанда менә шушы милли мәсьәләләр буенча җирле бүлекчәләр эшли. Алар барысы да иҗтимагый оешмалар, алар хезмәт хакына эшләми. Кайчакта инде мин әле күп эшләмим әле, икенче генә ел эшлим конгресста, әмма миңа шушы бәхет татыды дип әйтеп киттем. Кайчакта иштергә туры килә инде. Безгә бит аның өчен эшләгән өчен акча түләмиләр дигән сүзне. Әмма без инде бу дөньяга татар булып яралганбыз икән. Миңа акча түлиләр, миңа акча түләмиләр дигән сүз безнең күңелдә гомумән утырга тиеш түгел димен мин. Шундагыларны дин белән бәйләнешне, дини тәрбиянең никадәр безнең хәзерге заманда әһәмиятле икәнен Данис Фәнисович әйтеп китте. Аллаһ Тәгалә, мин үзем гел шулай уйланам. Без бит әле иң беренче нәүбәттә һәрберебез әниләр, әбиләр һәм булачак әбиләр. Мин шул турыда уйланам. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә барыбыз да инанганбыз, беләбез. Нәрсәнде киемнәр киеп йөрсәк тә, калфак киябезме без, яулыкны башкачарак бәйлибезме, яулыксызрак йөрибезме? Дөньяда бүгенге көндә 5660 тел бар. Шуларның 140-ы үле тел санала, алар инде юк.
Аллаһ Тәгаләгә бик тә җайлы гына, ансат кына булыр иде. Мин бәлкем ул гөнаһлыйдыр. Бөтен дөньяга бер генә тел ярату. Теләсә кайсы кыйтгага барып чыгасың да шул телдә генә аралашасың. Бик тә җайлы бит. Юк, Аллаһ Тәгалә иң бөек кодрәт иясе. Нишләптер бик күп телләр яраткан. Һәм шулар арасында дөньяның белергә тиешле 14 теле бар бит инде безнең. Шул 14 телне белгәч, без димәк башка бөтен дөньядагы халыкларның телләрен күпмедер дәрәҗәдә аңлый алабыз дигән сүз. Һәм шуларның берсе татар теле. Бу бик зур дәрәҗә. Әмма менә кайбер гаиләләрдә шушы үзеңнең ана телен, сине дөньяга китергән ананың телен кадерләмәүче гаиләләр шактыйланып бара. Менә Данис Фанисович әйтеп китте, шушы җирле оешмалар карамагында ул Рәсәйдә дә, Татарстанда да, дөнья күләмендә, чөнки без әйтеп киттек инде, хатын-кызларның 3-нче бөтен дөнья форумы узды быел дип. Хатын-кызларның оешмалары бар. Алар кайдадыр Аккалфак дип атала, кайдадыр ул Гөлҗамал дип атала, Хикмәт исемдә түгел. Әмма хатын-кыз инде мин Аккалфак оешмасында тормыйм, мин җирле оешмада тормыйм дип, татар хатын-кызы алай дип карарга тиеш түгел. Һәм иң беренче нәүбәттә миңа калса, ул үзенең гаиләсен карарга тиеш. Иртән күзен ачкачтан, Аллага шөкер, балаларым миңа татарча хәйр иртә дип дәште дип сөенергә кирәк. Кич ятканда көн эчендә балаларым Аллага шөкер минем белән русча сөйләшмәде дип сөенергә кирәк. Бу проблемалар сездә дә бар, бездә дә бар, барыбер Татарстанда да. Әйтә бит татар халкы, ясында ни күрсә ачканында шул булыр дип. Шулай булгач, без үзебезнең уяда балаларыбызга менә шушы миллилекне үстерергә тиеш. Төрле заманнар булды безнең милләт өчен. Ул безгә кадәр дә кысылган заманнар булган. Һәм менә Данис Фанисович та әйтеп китте, мәктәпләргә генә, балалар бакчасына гына ышанып, якшәмбе мәктәпләренә генә ышанып торсак, без ана шул үле телләр арасына бик тиз барып керәчәкбез инде. Һәм минем үтенечем миңа Свердловск өлкәсендә булырга туры килде узган ел. Без Аракай дигән авылда булдык. Менә аннарысын тагын менә шәһәрнең исемен оныттым. Мин татарлар өчен сөенеп кайттым, килгән татарлар өчен. Әлбәттә, анда безнең килгәнне ишетмәгәннәр иде гадәттәгечә. Ләкин Екатеринбургның үзендә иң зур китапханәдә мин татар китапларының бик нык әз дәрәҗәдә булуын карап, эшем бик нык әрнеде, бик йөрәгем әрнеде, чөнки анда куйганнар инде менә милли әдәбиятлар, хәтта башкорт әдәбиятының китаплары да күбрәк. Бу әлбәттә анда бәлкем берәр татар кешесе килеп эләкмәүдәндер, чөнки башка милләт кешесе безнең татарны кайыртмаячак. Менә Аракайга барып кергәч, әле шунсын да әйтим, мин башка бөтен милләтләрне дә яратам. Без үзебезнең ризыкларга кайнар чәйгә тилмер бирдек. Екатеринбургта йөрдек башта. Кайдадыр шунда коры сары белән әзмәз генә чәй эчертәләр дә, шул чыгып кайдадыр ашыйбыз инде үзебез. Аракайга килгәч, без минем йөрәгемә сарымай булып ятты. Анда аларның китап проблемасы да юк, ашау өчен иде. Безне шул кадәр матур итеп каршы алдылар. Киң табыннарда кайнар ризыклар белән сыйладылар. Шушында ук безнең татарыбызның, милләтебезнең чын йөзе күренеп тора. Бу бит горурланырлык. Бөтен милләтләр арасында без күкрәк киереп без татар дип йөрерлек. Без аны хәзер инде әйтәләбез, Аллага шөкер. Менә шунда мин сезнең якларда үзебезнең татарларыбыз өчен, аларның барлыгы өчен сөенеп кайттым, әмма эшенә кереп белән уйлап карасаң, уйланырлык мәсьәләләр бик күп. Әйткәнемчә, алар сездә дә бар, бездә дә бар. Безнең татар әйтә, анасына карап кызын кышты. Мин анасына карап улын да кышты. Әйтәм, үзгәртәм. Чөнки ир-ат безнең татар гаиләсендә элек-электән мал табучы. Ул дөньяны, менә шушы хатын-кызның тормышын оештыручы, балаларның тормышын оештыручы булган, төп тәрбияне әлбәттә хатын-кыз бирә. Бала көне буе барыбер әнисе белән күбрәк була. Хәзер инде хәзерге заманда безнең бер көнгә дә яшерен түгел, менә бит әле сезнең арада да ике генә ир-ат утыра. Хатын-кызларыбыз күбәеп бара, ир-атларыбыз күбәеп бара. Ир-атларның гомерләре дә ни аяныч әзрәк безнекеннән кыскарак килеп чыга. Уртача хезмәт хакын чыгаралар бит. Ул Рәсәй буенча әйтгәндә 35 мең, 40 мең дип, шуның кебек уртача чыгарганда ир-атларыбызның гомер озынлыгы да әзрәк. Шуңа күрә хатын-кыз, мин аны бишара дип әйтәм кайчакта. Үзем турында да хатын-кыз бишара дип куям. Хатын-кызга безнең җәмгыять бик зур вазифалар йөкли. Ул эш аты кебек дөньяны да сөйләп барырга тиеш. Ул менә шушы бөтен гореф-гадәтләрне дә балаларының канына сеңдергә тиеш.
Мин үземнән генә әйтәм, менә мин 12 яшьтә Казанга чыгып киттем. Бер дә телеңне онытмагансың диләр. Әле безнең бит әле һәрберебезнең үзебезнең дә сөйләшебез бар. Мин мәсәлән үзебезнең мөслим ягына кайткач инде әле үзебезнең телдә дә сөйләшәм, ул теге башкачарак диалектта да сөйләшәм. Һәм ул безнең заманнар бит атеизм заманы иде. Миндәге бөтен сыйфатларны мин аны курыкмыйча әйтәм. Совет мәктәбендә түгел, бездә бит шул Татарстанның иң ерак төбәгендә урнашкан Мөслим районында, аның Башкортстан шигендә урнашкан бер Карагына Боек дигән авылында без дә Пушкиннарны, Толстойларны, Островскийларны күбрәк өйрәнеп яттык. Үзебезнең милләт белән горурланырга мәктәп безне ныклап өйрәтмәде ул заманда да. Менә миндәге бөтен сыйфатларны бу якты дөньяда 95 ел ярым яшәп бакыйлыкка күчкән, гомере буе 8 яшеннән намаз укып, ураза тотып, теләсә кайсы заманда да шул ураза белән намазны ташламаган менә мин шаһид. Шул әнием миңа бирде. Шулай булгач, зинһар өчен менә форумнарда була да үтә дә китә, эшмәкәрләр дә килеп китә, хатын-кыз форумнарына да җыелышабыз. Анда да йоклап утыручылар, Казанны күреп китим әле диючеләр дә, шулай итеп килүчеләр дә бар. Дин әһелләре арасында да төрлеләре бар, мин күзәтеп йөрим. Шулай булгач, безнең һәрберебез әйткәнемчә, үзенең канында, үзенең җанында иман яшәтергә һәм шул иманны балаларга, оныкларга тапшырырга тиеш. Менә монда безнең бер тәти генә бер егетебез утыра. Егетнең исеме ничек? Васим. Исеме ничек? Васим. Васим. Ул татарча Татарча белмим. Һәм Әтиәнисе татармысың? Әбисе генә. әбисе генә инде аны Әбисенең исеме ничек? Зинира. Синера. Сөйләшеп буламысың бераз, аңлатып буламы? Ну, татарча белмәй инде. Үзегез омтылышлар бармысың үзегез өйрәтеп? Әйе, Сөйләшеп. Аллаһка шөкер, яшәү сөйләшә. Расим, с тобой бабушка на татарском разговаривает дома? Нет. Менә Зато гарәпчә Зато гарәпчә белә, гарәпчә яза белә. намаз укый, азаннар әйтеп менә ул яктан- ул як белән бара. Молодец. Менә ул ягда ярый. Безнең бит хәзер муллалар теге яшьләр татарча белми инде диде. Русча вәгазьләр укый, бәлкем ул дөрестер, мин асын әйтәм, әмма гарәпчә дә яза белсен, намазлар да укысын. Һәм су кебек татарчасында эчсен. Бу фәкать сездән тора. Монда инде әтиәнисе бит аны русча сөйләшә диләр, менә әйтәсең дә. Килеп керәсең. Менә генә синең белән татарча сөйләшә, аны гына берләр русча сөйләшә. Мен әйтәм, ник русча сөйләшәсез? Белми инде ул, аны әтиәнисе русча син үзең. Менә бит ул һәр вакыт үзеңне контрольдә тоторга була. Мин теге җайлы гына мисаллары бар, безнең әлбәттә очрашу менә шундый ни булсын, сезнең теге көне буе араганнан соң. Мин үзем менә хәзер инде балаларны үстердем, шөкер менә, әлхәмдүлилләһ шөкер, улым белән кызым бар. Минем йөзем аппак. Алар менә дигән урыс мәктәбендә укыдылар, 83-нче урыс мәктәбендә. Менә дигән татарча сөйләшәләр, менә дигән татарча язалар. Бөтен менә бик ул яктан инде һәм оныклар белән хәзер инде оныклар да минем өстә, берничектән итеп булмый. Һәм мин бик җайлы гына аларга ай тирләремне иттем, чәчләремне йолкыдым, мин аларга татарча өйрәтер өчен димим. Мин русча белмим генә дидем менә. Ике балага да. Балалар бакчасына киттеләр, русча сөйләшеп кайталар инде, менә дигән татарча сөйләшкән балалар. Әле әни мәрхүмә шуны әйтте. Бу бит инде беренче бала, яласың инде. Кызым ди, нишләп син улың белән бердә сөйләшмисең ди. Мен әйтәм, аның белән ниме кадәр төргәк ята инде. Елап ята инде, аның белән нәрсә сөйләшәм. Кызым ди, аның белән син ди теге бу бер нәрсә дә аңламый, тел белми дип әйтеп ди, эшеңә мавыгып сөйләшмишин итмәс. Аның теле бик тиз ачыла ди, син аңа җырлар да җырлады, шигырьләр дә сөйләп, бу бит инде авыл хатыны менә. Мин шулай булгачтым, аңа җырлар да җырлыйм, шигырьләр дә сөйлим, татарча да сөйләп торам инде. Җырлавын күбрәк артыгын җырлап җибәргән. Кызы музыка консерваториясын инде тәмамлап, хәзер шул юнәлештә эшли. Менә шуңа күрә хәзер инде карында чакта ук сөйләшү модада. Карында ук сөйләшергә була. Шулай булгач, без инде бу дөньяда Аллаһ Тәгалә безгә биргән шушы авызыбызга, вөҗүдебезгә салган шушы татар телебезне нәсел-нәсебебезгә биреп калдырабыз дибез икән. Без төнлә йоклаганда да татарча төш күрергә тиеш, башкача бер ничек тә була алмый. Мин менә шушыны сезгә аңлата алган булсам бик шат булырмын. Һәм инде шагыйрә дигәчтен сезгә бер әз генә күңел азыгы. Бала чактан күптән киттем инде. Колагымда чыңлый, ник һаман? Авызыңа шайтан кирер юкса, әппәреңне иттеңме, бала?
Шайтан дигән сүздән уттай куркып, шымга алып әнкәм әйткәнне бер урынына ничә 100 мәртәбә әйтә идем Аллаһу әкбәрне. Шул Аллаһу белән гомер иттем. Улымны, кызымны үстердем. Жаннарына иман нуры салып, оныкларга китереп җиткердем. Хәзер инде алар әппәр әйтә. Шөкер диеп карап торалам. Колагымда кабат әнкәм тавышы. Әппәремне иттеңме, балам? Ой, фәрдә. Азан ишетелми, шаң да сукмый торган булганчык бер заманда, шул заманнар бар иде бит. Безнең әнигә шуны әйтим, теге сәхәрдә иң тәмле ризык шикелле. Торасы килми инде, борынга тәмле искерә. Уянып китәсең, әни бездән урлап инде тәмле ризыклар ашы шикелле. Торам да карыйм, бөтен тәрәзәләргә одеяллар эленгән, пәрдәләр эленгән. Чөнки ураза тотмыйсыңмы дип тәрәз кагып йөриләр. Менә шул заманнарда да теге ураза тотып яшәгән. Һәм бит инде теге Алла юк дигән замандан иттек. Хәтта укытучылар ураза тотасыңмы әллә дип балаларга су каптырып йөргән заманнарда да ураза тотканнар. Минем әни менә бер мин уйлап карыйм да, мин менә ураза тотам. Бик эссе бит. Быел бит әнә 20 сәгатькә якын булды. Әле без бит әле физик эш эшләмибез. Мин дә шәгазрәк эшләсәм хәлдән таям бел. Бит колхозда теге ирләр шалгысы 100-70 шалгы белән шабайды диләр. Без су эчеп атабыз. Әни гомер буе 8 яшьтән ураза тотыр өчен никадәр ихтияр кеше кирәк. Безнең татар хатын-кызлар бит бу. Башка диннәрдә бит алай түгел. Менә шуңа күрә шул азан ишетелмәй торган заманнар турындагы бер шигырь. Азан ишетелмәй, шаң да сукмый торган булганчык бер заманда тау кадәрле күчтәнәшләр тиеп әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп өйгә кайтып кергәнебез истә, бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни пешергән, ниләр сөйләшкәннәр, хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уйлап калды. Сискәндерә исемә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да ул тахаратланып, кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңме кайда икәнен? Мин аптырап калдым. Белмидем. Кайда мәшрик, кайда мәгриб? Бергә уйлый торгач, карар кылдык, кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак итеп намаз укыды. Кыйблаң кайдалыгын белмәгәч дип, үз алдына сөйләп утырды. Син бит андай түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белми, бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Оят иде миңа. Җир тишегенә керер идем, әгәр яралса. Ярый ла ул, әнкәң исән чакта тоткан кыйблаң дөрес табылса. Сиңа килдем, әнкәй, кабергә. Йөземне юнәлттем кыйблага. Аллаһудан сиңа җәннәт түре, үземә ярлыкка усырарга. Әнкәй, әнкәй, рәнҗеп ятма миңа. Тапкан кыйблам мәңге югалтмам. Имансызлар, кыйбласызлар белән уртак гамәл, уртак юл сатмам. Кемдәр белән генә аралашсам, йөрсәм дә мин хәзер кайда да беренче эш итеп кыйблам барлый. Калбымны юнәлтәм кыйблага. Күптән булган хәлләр искә төшеп, кайнар тиргә баттым кабаттан. Кылмыйбызмы икән гамәлләрнең үкенерлекләрен азактан? Без кыйбланы шөкер таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга. Онытмыйбызмы икән балалардан кыйблаң кайда дип сорарга. Күп кирәкми дигән шигырь. Тел беләм дип мактанырга күп кирәкми. Ипи тозлык белдең икән, шул да җитә. Мөһим түгел, субханалла дип кояшка сәлам бирү Ходай биремеш һәрбер иртә. Кич җитүгә шөкр итми биргәненә, Аллага шөкерне әйтми калып була. Үз кавмыңның һәр инсанын санап барлап тормауның да сәбәпләрен табып була. Әллә нәрсә югалтмыйсың. Улың, кызың мама дип, папа дип эндәшкәннән, сүзләремне капма каршы якка бурып, икенчегә юрап торыр юньләдә. Яшим дип йөргән булмады бу дөньяда. Татарлыкны зур мәртәбә санамасаң, ассалар да, киссәләр дә динең сатмый, үз кавмыңа тугры булып кала алмасаң. Йөргән булма, тел беләм дип сөйләнеп син,
тапкан балаң үз телеңдә эндәшмәсә, һәр сүзеңнән телнең затлылыгын тоеп, башка милләт татарлыктан көнләшмәсә. Күкрәк какма, нәсел кала миннән диеп, каннарына татарлыкны сала алмасаң, Худайның һәр бер мөшкене сәгатендә милләтеңне мактар сәбәп таба алмасаң. Бер көн килеп, яткач үлем ятагына, әйтә аласың, яшәдем дип, татар булып. Әти, әни диеп дәшсә балаларым, әби бабай дисә, әгәр һәрбер анык. Ой да Кәрим. Менә безнең Шәмсия Җиһангирова ул әле шагыйрә генә дә түгел, бик күп җырлар авторы да. Бүгенге көндә 300-гә якын мәлсен, 350. Әйе. Шуңа күрә минемчә шагыйрәне шигырь сөйләтеп кенә түгел, җырлатып алында сорасак була инде. Шуңа бераз үзегезгә дә ял булсын. Менә бу очрашу гына булып калмасын, уйландырырлык очрашу булсын. Истә калсын. Әле менә безнең әйе, шуңа күрә Шулай булсын. Татарда теге мәкаләләр генә түгел мин китергән. Тиле дигән сайын тигәнәк буе сикерә дигән бар. Мин теге һич тә үземне җырчы дип санамастан, шулай ук әйтәләр бит, мин кулакка юаскан, мин белмим. Һәр бер татар хатын кызында күңелендә җыртырга тиеш, мен әйтәм бит әле. Ана шул балаларга җырлый. Һәм аның файдасы да булды. Ананда Несфәнисович та әйтеп китте. Кызым инде минем 20 ел музыкага укып, бик матур музыкалар яза, матур гына җырлый, артык тыйнак әлбәттә, улар әлбәттә җырчы булуны максат итеп куймый, аны акча эшләү максат итеп тә куймый, һәм мин ырышайны, син дөрес тәрбияләмәгәнсең, бу дөньяга яраклы итеп тәрбияләмәгәнсең дип. Ләкин ул шуны акча эшләү сәбәп итеп, акча эшләп бирсә миңа үземә дә шамас иде, хикмәтен дә түгел. Мин гомер бакый халкыбызның бүтән моңнары менә, бүтән җырларын беләм дип әйтсәм бик үк ялгыш булыр, әмма бик күп җырларны беләм һәм алар минем күңелемдә яши. Мин аларны оныкларга, балаларыма, чит кешеләргә җырлап ирештерергә тырышам. Әлбәттә, теге монда тавыш мөмкинлекләрен күрсәтү түгел, халкыбызның иң борынгы көйләреннән берсе Маһирә дигән бер җырны сезгә җырлап карыйм. Менә шундагы сүзләргә мөкиббән китәм мин. Җырлаган саен, тыңлап карагыз әле. Асылдагна ефәк биш сапламла бишесе дә бергә бәйләнгән әдрәс бишмәт буй каралы сине күргәч зиһенем таралды җаныкаем бәгърем bağalmamla bәхетләрем сиңа бәйләнгән Маһирә төштең бәгъремә Yüzüne görmey düz almayım Maһирә düştün bağrıma Әле бу халык көйләренә язылган җырлар. Әле Шәмсия апаның үзенең дә җырлары бар бит аның.
Шуңа күрә булгач булсын инде. Әйе. Шықса енді міне шықмай бет. Күні бойы іште жүріп, түні бойы қияр тұзлап тауы шықмай шулы. Шыннан да тігі сон яғынан қуы түгіл енді, итікшінің итігі жоқ деген шекерлі, мен өзімнің жырларымны барлағаным да жоқ, неше екенін білгенім де жоқ, ақыр мақсат та түгіл. Оларны жиып та барып бұл рейді енді радиода ішләгештім, хикметтан да түгіл. Әгер де барып шықса, мен сізге өзімнің шиғырге Ғабдіразақ Минғалиев деген біздің бір бик талантлы композиторымыз бар. Ол Балық Бестес районының Масловка деген ауылында яшап ижад ете, консерватория бітірген. Мына шуның менің мәңгі бірге деген шиғырге язған бір жырын сізге жырлап көрсетмекші болам. Мына қошақта өзім ғажапленем. Мына қойын нешік язасың десе, мына қойын алып язасың, ойлап отырасың дейлер. Меңа Ғабдіразақ күйін берген еді, әзір күйін. Мен өзім шулай әйтәм инде, мен әйтәм күйін берді, мен әзір күй бар деселер, мен әйтәм ол күйні мен іштірге тиештімін. Шул күйні мен алып қайтып қойдым да, шул күйні тыңлай, шушы күй тәсірінде, шушы шиғыр туды. Һәм өзім дә ғажапланам, миңа қалса енді бұл енді мақтану деп та қабыл етсеңіз ярый. Шунда менә бір генә сүздә артык түгел шикелле миңа, шушы көйгә ятышып тора шикелле, барып шықса ярый инде мәңге бергә дигән җыр. Бу тормышның суқмағынан барған шақта икәү атлап, сөйгән ярың, язған ярың, йөртсен һаман сине саклап, һаман саклап йөртсен сине, бердән берен кадерлесен, мәңгегә шул бер кешесен. Һаман саклап йөртсен сине, бердән берен кадерлесен, мәңгегә шул бер кешесен. Җиңел түгел бару юлдан, икәү бергә тигез атлап, зилзиләләр көтеп тора, борылышта сине кайчак, көтеп тора борылышта, авырлыкта киртәләр дә, кайгысы да бу тормышта. Ни күрсәң дә икәү бергә, иңнәреңне куеп иңгә, туктап калма, түз алмыйм дип, каршы искән усал җилгә, бәхетебез алда диеп, атла һаман алгы көнгә, ни күрсәң дә икәү бергә, иңнәреңне куеп иңгә, атла һаман алгы көнгә, мәңге бергә, мәңге бергә, мәңге бергә, мәңге бергә. Менә шундый хезмәткәрләр эшли бездә. Бөтен Татар Конгрессының бүлек мөдире Шәмсия Җиһангирова. Безнең әле менә халыкның нәрсә белән яшәвен тоемлау өчен халык белән эшләүче оешмада һәр вакыт иҗат кешесе дә булырга тиеш. Менә үзенең күңеле белән bütün ruhun birirday Şemsiye Jihangirov da bizning shunday xizmatkar. Hatta mana ul kuylab deydi de shunday jiddiy dokument yozgan vaqtda da kuylab o'tira ul Şemsiye opa. Anlarsın shunday jingil yo'l bilan hal etile ol masala. Şuna ko'ra mana ijod kishisi degenden bizning arada bizning press sekretar yigitibizda yozuvchilar birligi a'zosi bo'lib tura ul. Shulay shoir Bulat Ibrahimov. Bulat o'qib olmaysizmi biror? Şiirlerini. Ay ol indi менә җиддирәк егет булгачын егетләр шулай инде алар. Җиддирәк пресс-службада инде. Менә безгә инде теге вакытны бик кыска булу сәбәпле бик кыска тутарга кушканнар иде. Чөнки Булгарга барасыгыз бар дип. Менә бүгенге очрашу һәр вакыт сезнең күңелегездә менә истәлекле булып калсын. Сезнең белән бергә бүген менә бөтен Татар Конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Шакиров Данис Фәнис булдым. Һәм менә Jihangirova Şemsiye Gatufovna. Bizning bütün Татар Конгрессына Зинуч исеменнән дә, Конгресс исеменнән дә менә бу пакетларны һамандагы Татар китабы дигән бик истәлеккә булсын. Сезнең һәр бер йортыгызда китапларыгыз булсын.